Dostlar esenmisiz? Соңғы пост бойынша мен де жазған едім, қорқыныш хабарлар келеді. Бұл пост коронавирус турында. Чөнки хабарлар шынлыкта да қорқыныш. Мен де спорт белән кызыксынгач, спортны карап баргач, шундан күзәттем, анда Испания, Италия, Франция, Англия, Дания чемпионатларында футбол буенча туктатканнар, Лига чемпионов, Лига Европа туктатканнар, НХЛ, NBA, биатлон, Формула-1, чемпионат Европа по футболу күчерелә дигән хәбәр чыкты. Шундый күп кенә нәрсәләр ябыла, отменяться ителә. Бу юкка гына түгел инде ул, чынлыкта да бөтен дөнья сакланырга тырыша. Менә Татарстанда бит санитарно-эпидемиологический режим куйдылар бүген. Бөтен нәрсә бу безне сакланырга мәҗбүр итә, без сакланырга тиеш барыбыз да. Һәм инде уйланырга да тиеш. Мин әйтмим, паникага итәргә кирәк дип, паника булырга тиеш түгел, әмма дә ләкин сакланганны Алла саклаган диләр. Без дә барыбыз да сакланырга тиеш, моның турында уйларга тиеш. Барлык новостины карап белеп барырга тиеш, дөньяда нәрсә барганын. Информация иң зур оружие диләр бит инде. Шуның өчен мин дә сакланам, сезне дә сакланырга чакырам дим әйтимсең. Менә безнең дә кайбер концертлар отменяться ителде, күчерелде. Отменяться ителмәй, күчерелде. Алла бирсә, бу бөтен нәрсә үтер. Әлегә безнең концертлар отменяться ителде. Безнең тамашачыларыбыз безне аңлар дип саныйбыз, чөнки дөнья терлек шула бит, кемдер саклана, кемдер ышанмый, кемдер ышана. Әмма дә ләкин сакланырга кирәк. Сакланырга әллә ни күп нәрсә соралмый. Күп кеше булган җирләрдә йөрмәскә тырышырга кирәк, ешрак су эчәргә кирәк, ешрак кулларны жуырга кирәк, һәр көнне душ керергә кирәк. Һәм инде маска киеп йөрергә тәкъдим итәләр. Мөмкинлек булса, бу әрбирләрне барсын да эшләргә кирәк дип саныйм. Мин инде менә инглизчәдән чеснок чистарттым, чеснок ашыйбыз хәзер һәр көнне. Шуның өчен, дуслар, паникага итмәгез, әмма ләкин сакланыгыз. Алла бирсә, күп вакыт узмас, бу әрбир бетер. Һәм моның шатлыклы ахыры булыр, Алла бирсә. Сакланығыз, дуслар. Һәм инде Алла бирсә, безнең дә концертлар яңадан тотыныр, һәм без концертта да күрешербез. Сау булыгыз.